Исәнмесез укучылар. Бұрынғы заманда Италияда кыллар күтәрелешенең берсе Спартак восстаниесе турында сөйләшербез. Теманы өйрәнгәндә түбәндәге бүлекләргә тукталабыз. Римда кыллык, күтәрелешнең башлануы, Альп тауларына поход, соңгы сугыш. Римда кыллар шул кадәр күп булган, барлык гражданнарда диярлек, хәтта аларның иң ярлылары да кыллар тотканнар. Аксиякләрнең утарында кылларның исәбе хисабы булмаган. Иртә таңнан караңгы төнгә кадәр эшләсәләр дә, аларга гел бер төрле тупас азык биргәннәр, ә кием урнына чүпрәк, чапрак. Аз гына гаебе булса да, кылны җәзалаганнар, кыйнаганнар һәм быгаулап куйганнар. Кыллар кеше түгел, ә хуҗаның милкәте булып исәпләнгән. Рим язучысы булай дип язган. Утарда 3 төрле корал була. Телсезләр, мөгрәүчеләр һәм сөйләшүчеләр. Гладиаторларның язмышы аеруча авыр булган. Бу кылларны тамашачылар күңел ачсын һәм хузурланып утырсын өчен үлгәнче сугышырга мәҗбүр иткәннәр. 3 ел аренада үлем белән күзгә күз очрашып уйнаганнан соң гладиаторга ирек биргәннәр. Безнең эрага кадәр 74-нче елда Капуя шәһәрендәге гладиаторлар мәктәбенең берсендә 200 кыл баш күтәрү турында сүз куешканнар. Бер хыянәтче аларны саткан. Әмма гладиаторлар барыбер көрәшкә күтәрелгәннәр. Кораллары да булмаган килеш кыллар ничек көрәшкән икән соң? Кухня пычаклары һәм ит кыздыра торган таякчаклар белән коралланып, алар сакчыларга ташланганнар. Нибары 70 кеше генә чыга алган. Алар шунда ук шәһәрдән киткәннәр һәм Везувий вулканының биек киртәчекләрендә яшәренгәннәр. Алар белән Фракияле Спартак җитәкчелек иткән. Тирә-юньдәге биләмәләрдән качкан кыллар Везувийга җыйнала башлаганнар. Баш күтәрүчеләр саны бик тиз үсә. Куркуга төшкән Сенат аларга каршы 3000 кешелек гаскәр җибәрә. Тауга бары тик бер тар, текә сукмак буенча гына күтәрелергә мөмкин булган. Римлылар ачлык кылларны таудан төшәргә мәҗбүр итәр дип, көн-төн шул сукмакны саклаганнар. Әмма Спартак кыюлыкта тиңдәше булмаган план кыра. Кыллар йөзем куакларыннан баскычлар үреп, биек кыялар буйлап аска төшкәннәр. Римлыларның тылына үтеп, аларны качарга мәҗбүр иткәннәр. Везувий итәгендәге җиңүдән соң фитнә Италиянең көньягын кылачлый. Баш күтәрүчеләр һәр кайда кылларны азат итәләр, утар шәһәрләрне басып алалар һәм талыйлар. Спартак ягында инде дистәләрчә мең гал, герман, фракияле, грек була. Төрле телләрдә сөйләшүче һәм тәртипкә өйрәтелмәгән кешеләрдән сугышчан армия төзү бурычы куела. Спартак беренче чиратта корал кыярга боера. Тимерчелекләрдә чүкеч шыңнары тынып тормый. Гладиаторлар башка кылларны сугыш сәнгатенә өйрәтәләр. Баш күтәрүчеләр дошманнарының сугыш тәҗрибәсен үзләштерәләр, барысы да римлылардагыча була. Лагерь, авыр коралланган җәяүле гаскәр, разведка. Кыллар ат көтүләрен кулга төшергәч, атлы гаскәр дә оеша. Укучылар, сез ничек уйлыйсыз? Сенат әлеге хәлләргә тыныч кына карап тора алган микән? Юк, билгеле. Сенат иң авыр сугышка җибәргән кебек үк баш күтәрүчеләргә каршы 2 консулын бер юлы җибәрә. Спартак римлыларның көчен сындыра алмаячагын аңлый. Ул үз гаскәрен Альп таулары аша кайтыр юлга алып чыгып китә. Әмма кылларның бер өлеше куркынычны тиешенчә бәяли алмаганлыктан Италиядә калырга тели. Баш күтәрүчеләр арасындагы таркаулыктан файдаланып, римлылар Спартактан аерылган 30 000 отрядны тормар итәләр. Спартак Альп тауларына таба китә. Консулларның берсе моны белеп, аның юлына каршы төшә, ә икенчесе арттан куа килә.
Шунда кыллар кинәт артка борылалар һәм куа килүчеләргә беренче булып һөҗүм ясыйлар. Юл буйлап сузылган римлылар бу һөҗүмне көтмәгән булалар һәм тормар ителәләр. Аннан соң Спартак алга ыргыла һәм башка консулның гаскәрен дә качарга мәҗбүр итә. Баш күтәрүчеләр По елгасы үзәнендә Галия провинциясе наместнигында җиңүгә ирешәләр. Алеп аша юл ачык була. Ләкин шунда Спартак планнарын үзгәртә һәм көн якка таба борыла. Мәгәен бер-бер артлы җиңүләрдән башлары әйләнгән кыллар Рим белән сугышны дәвам итәргә уйлаган. Баш күтәрүчеләрнең гаскәрләре Италияны киридән аркылы чыгалар һәм илне Сицилиядән айырып торучы бугаз янына киләләр. Спартак Сицилия кылларында восстаниегә күтәреп, бергәләп Римның көчен сындырырга ниятли. Ул бугазда пиратларны очрата. Алар Сицилиягә барыр өчен алтын хисабына карапларын биреп торырга риза булалар. Ләкин пиратлар кылларны алдыйлар. Түләүне алгач та китеп баралар. Ул арада үзенең зур гаскәре белән төн яктан Рим полководецы Крас килеп җитә. Ул кылларны ярым утрауның көньяк читендә бикләп куя. Аның иң тар урынында диңгездән диңгезгә кадәр тирән чокыр казытып, аны су белән тутырта. Римлылар чокыр артына бүрәнә һәм туфрактан биек һәм нык дивар коралар. Шуннан соң кыллар бугаз аша ясалма саллар һәм болчык мишкәләр ярдәмендә чыкмакчы булалар. Тик җил һәм дулкыннар моңа ирек бирми. Баш күтәрүчеләр тузакка эләгә. Азык-төлек бетә. Спартак көрәштәшләрен Крас ныгытмаларын җимерергә чакыра. Кыллар һөҗүмгә ташланалар. Алар батырларча сугышалар. Ләкин югалтулар да күп була. Армияның эштән бер өлеше генә тузактан кытыла ала. Сенат Краска ярдәмгә провинцияләрдән легионнары белән полководецларны чакыра. Испаниядән Помпей, Македониядән Лукул килә. Рим армияләренең берләшүеннән куркып Спартак Краска һөҗүм итә. Бик каты сугыш булды, дип яза борынгы тарихчы. Спартакның ботына кыска сөңге кадалды. Ул үзенә һөҗүм итүчеләргә каршы тезләнгән килеш, калканы белән сакланып, үзе тирәсендәге күп санлы сугышчылары белән бергә һәлак булганчы сугышты. Күтәрелеш рәхимсез рәвештә бастырыла. Качкан кыллар 2 елдан артык Рим дәүләтенең яшәвенә куркыныч тудырып торалар. Пленга эләгүчеләрнең барысында Капуидан Римга илтүче юл буендагы тәреләргә кадаклыйлар. Бу безнең эрага кадәр 71 елда була. Укучылар, без сезнең белән Спартак күтәрелеше темасының теория өлешен тәмамладык. Практик өлештә очрашырбыз.